Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Дип сәламлим сезне мин Резида Саляхова. Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыруның чираттагысын башлыйбыз. Бүген бездә кунакта яшь сәләтле җырчы кыз, яшь булуына карамастан без инде аны барыбыз да беләбез. Аның нурлы йөзенә, зифа буена, аның моңлы тавышына һәр даим сокланабыз, аны бик еш күрәбез телевизорлардан да. Бигрәк тә инде без аны «Голос дети» тапшыруыннан соң белә башладык. Аның санап китсәң, бик күп бәйгеләр, дипломант лауреаты, ул да булса Рәшит Вахапов фестивале, Татар моңы телевизион тапшыруы, шулай ук Созвездие йолдызлык да гран-при алган кызчыгыбыз. Сез инде аңлагансыздыр, сез кем турында барганын, ул әлбәттә Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәлам, Сәйдә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле тамашачылар, Резида апа, тапшыруыгызга чакырганыгыз өчен мин бик шат. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзеңә, менә шулай килгәнең өчен рәхмәт сиңа. Димәк, әңгәмәбезне башлыйбыз. Безнең каналыбыз дин белән бәйле, шулай бит. Синең тормышыңда дин белән бәйле, иҗат белән бәйле, әлегә уку белән бәйле. Менә бу инде бик гади сорау булса да, сиңа еш бирсәләр дә бу сорауны әңгәмәбезне шуннан башлыйк. Ничә яшьтән син җырлый башладың һәм гаиләң ничә яшьтә белеп алды синең шушы сәләтеңне? Мин 5 яшьтән җырлый башладым. Үзем мин шундый шаян актив кыз булып үстем. Яраткан җырымны ишетсәм, мин аны урамда булса да, балалар бакчасында булса да, өйдә булса да җырлап йөри идем. Һәм әтием, әнием шу сәләтемне күреп, мине иң беренче фортепиано түгәрәгенә бирмәкче булдылар, ләкин без общежитиедә яшәгәч фортепиано юк иде. Мине алмадылар, кызганычка каршы. Аннан соң инде Алсу Рашитовна Еникеева минем беренче остазым, минем сәләтемне күреп алып, ишетеп алып, үзенең Ак Калфак дигән балалар фольклор ансамбленә алды. Шуннан иҗатым да башланып китте. Субханалла. Бу Казанда инде, әйме? Сез бит бер ара Свердловск өлкәсендә дә яшәп алдыгыз. Ул сиңа вакытта ничә яшьләр иде? Анда да иҗатыңны дәвам иттеңме син? Свердловск өлкәсендә яшәгәндә миңа 1-7 яшь булды. Балалар бакчасын бетергәч, без менә Екатеринбург шәһәрендә яшәгән идек. Анда мин 4 классымны бетердем. Нарсын кире монда киштем. Татарча җырлавыңнан да дәвам иттеңме? Татарча җырлавымны кызганычка каршы анда әзрәк булса да җырладым. Ләкин мин анда күбрәк урыс халык җырларын җырладым, классик җырларын җырладым. Бөтен нәрсә урыс телендә булды инде. Анда мин урыс телендә өйрәндем яхшылап. Аңа хәтле белми идеңме урыс телен? Юк, белмидем. Татарча гына аралаша идең. Әйе. Субханалла, менә мин шул сорауны бирмәкче идем дә, син үзең шәһәр кызы була торып, синең татарчаң камил, матур. Менә әлеге сыйфатны, шушы татар телен камил белүне ничек саклап кала алдың? Сезнең гаиләдә бары тик татарча гына сөйләшәләрме? Әллә ул мәктәптән дә киләме? Безнең гаиләдә әйе, без тырышабыз татарча сөйләшергә, чөнки минем әтием шундый Орыша инде безне бер урыс сүзен кыстырсак. Безнең дә гаиләдә нәкъ шулай иде. Менә Екатеринбург Пышма шәһәрендә яшәгәндә, ул безне бик орыша иде. Менә монда күчтегез, хәзер урыс телендә сөйләшәсез, урыс балалар булып беттегез дип безне бик орыша иде. Ул әйтә, татарча сөйләшегез, орыша иде. Ярый орышкан әле, шулай бит. Әйе. Менә күпме файда һәм син бүгенгесе көндә татар телендә, туган телеңдә, газиз туган телеңдә аралаша аласың камил рәвештә. Менә пәйгамбәрбез ата кешенең балага иң зур, иң кадерле, иң кыйммәтле бүләге ул тәрбия дигән. Бүгенгесе көндә синең гаиләң, синең бөтен башлангычыңда, бөтен эшеңдә, кызыксынуыңда хәер-фатиха да торамы? Әйе, Аллага шөкер, әтием, әнием башлаган эшемдә гел фатихада торалар. Чөнки әнинең фатихасыз эшне башлап та булмый. Башласаң да ул хәерсез була, шулай бит? Әйе. Һәрбер сорауларда мин аларга бик ышанам, чөнки әти-әниемнең тәҗрибәсе миңа караганда күбрәк. Шулай. Мин аларга ышанам.
Һәм Рәхмәт Алла. газиз баласына нәрсә кирәклеген ата-анадан да яхшырак Әйе. белүче, яхшылай бит. Нәкъ Алар сиңа шулай. бер кайчан да начар киңәш бирмәячәк. Нәкъ шулай әйтәм. Сәйдә, әбием бик матур җырлый дип әйткәнең бар. Татар халык җырларына мәхәббәтне әбиең уяттымы? Ул таныштырдымы сине менә шушы серле татар халык җырлар дөньясы белән? Әйе, Аллага шөкер дәвәтием, исән саулар. Мин алар белән бик горурланам. Чыннан да әбием минем бик матур һәм бик моңлы җырлый, шул ук татар халык җырларын да, мөнәҗәтләрен дә, бәйтләрен дә. Аның җырлавы минем шундый күңелемә сеңеп калды. Минем уйлавымча, аның сәләте миңа да күчте. Субханалла. Шуңа күрә мине дәвәниемә бик рәхмәтле. Демәк, беренче остазың җыр өлкәсендә Беренче, синең дәвәнең, дәвәнең. шулаймы? Син үзең бит әле бик яшь. Гадәттә без инде шулай ияләнгәнбез, бу бәлки дөрес фикердә түгелдер. Гадәттә дингә өлкәнәйгәч киләләр диләр. Менә син әле шундый яшь үсмер вакытта ук килгәнсең. Дингә ничек булды бу хәл? Кем этәрде сине? Нәрсә этәрде? Ну, дингә омтылуым инде иң беренче гаиләдән килә. Минем әтием дә диндә, әнием дә диндә булгач, бүтән балаларын алар шул дингә якынайып үстерәләр. Даими рубрикабызга туктап китик әле. Әлеге рубриканың темасы балага дини тәрбия бирү. Ата-ананың баланы аларын тутыру белән генә шикләнми. Аларны әле тәрбияләргә дә кирәк. Менә безнең балаларга тәрбияне кайчан бирергә кирәк дигән сорау яңгырады. Балага тәрбияне әле хатын-кыз белән ир өйләнешкәнчә кадәр тәрбияне бирергә кирәк дип әйтәләр галимнәр. Ничек инде алай? Хатын-кыз һәм ир кеше өйләнгәнчә, алар үзләренең гамәлләрен, иманнарын һәм дөньяга карашларын үзгәртергә тиеш дип әйтәләр. Ягъни, кайбер начар гадәтләре бар икән, ул начар гадәтләрне бетерергә. Кайбер теге ниндидер бер гөнаһлы гамәлләр башкара икән, булачак әти яки әни аларын туктатырга. Ягъни, ул гамәлләр балага бик зур тәэсир итә икән. Бездә бит инде әле фән дигән нәрсә бар, гены дигән нәрсә бар. Әти әни кылган гамәлне балада кабатлый икән. Генга ул языла бит. Бала тугач, bütün genleri tapşırıla ata-anadan, үзкәч ата-ананың хаталарын кабатла башлыйлар. Менә шуңа күрә галимнәр әйтәләр, әле өйләнешкәнчә тәрбияне башларга тиеш дип. Егет белән кыз өйләнештә икән, аларның була беренче төннәре. Менә шушы төнне аларның беренче балалары яралуы була. Шул алар бергә ятканча дуа кылырга тиешләр. Аллаһумма җанниб, Аллаһу бисмиллаһи, Аллаһумма җанниб шайтан ва җанниб шайтан ма разактана. Ягъни, я Раббым, безнең менә шушы булачак балабызны шайтанның зарарыннан ерак кылсаң дип дуа кылсыннар ди. Чөнки хәтта аларның шушы якынлык кылган вакытта да шайтан килеп тыгылырга мөмкин һәм балага зарар килергә мөмкин. Тәрбия шушыннан башлана дип әйтәләр галимнәр. Бала туганнан соң шунда ук азан әйтеп, аңа хәерле исем кушыгыз диде. Нинди исем сайлауга карап, бала бәхетле яки бәхетсез булырга мөмкин дип әйтәләр галимнәр. Шуңа күрә хәерле исем кушыгыз. Шушы исем белән Аллаһ Тәала кыямәт көнендә сезне чакырыр диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм дә хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, балаларыгызны яхшы итеп тәрбияләгез, хәерле итеп тәрбияләгез. Һәм аларны тәрбияләгән вакытта аларга йомшак булыгыз һәм хәерле мөнәсәбәттә булыгыз. Ягъни катылык белән
баланы кішейтіп болмай. Әлбәттә, анда теге әрләп алырга әйтеп узганымча, әзрәк теге біраз гына катырак булырга кирәк инде. Но даими рәвештә катылык белән әрләп торга, кыйнап торга баланы тәрбияләп булмый, киресенчә үзеңә нәфрәт уятасың. Исем кушканнан соң баланы тырышырга кирәк. Үзең менә әйттем бит инде, баланың тәрбиясе башлана әле син өйләнешкәнче. Ягъни син ул вакытта ук хәләл ризык ашарга тиеш. Һәм бала тугач, балага да хәләл ризык белән генә тәэмин итәргә тиеш. Ана бит инде баланы ашата, ашаткан кеше хәләл ризык белән ашарга тиеш, һәм ул балага күчә. Әле бала ана карында булганда ук анасы хәләл ризык ашарга тиеш, чөнки баланың тәне ананың ризыгыннан формалаша. Әгәр дә әни кеше һаман харам ризык ашаса, бу баланың киләчәге булыр микән дигән сорау туа бит инде. Шуңа күрә ир баланы булса, ир бала булса, аңа инде сөннәткә утыртырга кирәк. Ир бала булса, һәм инде мәктәп яшенә җиткәч, инде аңа әзрәк намаз укытырга өйрәтергә кирәк. Дугалар укырга өйрәтергә кирәк. Нәрсә начар, нәрсә яхшы аңлатырга кирәк. Әйе, дин сабакларын әзрәк бирергә, әхлак дәресләрен бирә башларга, үзең бирә алмыйсың икән, мәчеткә бирергә тиеш. Һәм инде балаларын күп икән, аларның араларын айырып торырга кирәкми. Аларны бер итеп сөйергә кирәк. Кай вакытта теге олысын бик якын итми башлый, кичкенәсе булгач, кичкенәгә күбрәк игътибар. Әлбәттә, кичкенә ул теге сабый бала фәрештә кебек аны яратасы килә. Әмма олысын да онытмаска кирәк. Ул бит кимсенә. Шәп алар мине яратмый башладылар микән дигән сорау туырга мөмкин. Шуңа күрә аларның икесенә дә хәерле мөнәсәбәттә булырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтеп китәсем килә: Аллаһтан куркыгыз, тaqullah ва балаларыгыз мәсьәләсендә гадилсезлек кылмагыз дигән. Ягъни балаларыгызга бер тигез булырга тырышыгыз. Һәм тагын бер нәрсә, яшьләре, махсус яшьләре бәлагатькә җиткәч, аларны өйләндерергә кирәк. Әгәр дә ата кеше малайын өйләндермәсә, аның вакыты җитә торып, һәм ул әйтә икән, әти өйләнәсе килә, туктале син 50 яшь дип өйләндермә икән, mesela 20 яшендә яшь түгел инде ул. Үскән җегет инде ул. Юк әле син яшь дип өйләндермәсә, ләкин бу бала зина кылып бер гынак кылса ди, гынахсы атасына була дигән. Бу бик куркыныч. Шуңа күрә, әгәр дә баланың өйләнергә тели икән, аны вакытында өйләндерергә кирәк. Кыз баланы да шулай ук вакытында кияүгә бирергә кирәк. Кадерле дуслар, Хызур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәйдә, җырларга өйрәтүче остазыңны син ничек эзләп таптың? Беренчесе әлбәттә ул минем дәванинең дидең, ә менә профессиональ укытучың кем синең? Һәм ничек эзләп таптыгыз аны? Ничек килдегез әлеге? Нәкъ менә шушы укытучыга. Әйе, әйткәнемчә, беренче остазым дәваним, инде икенче остазым Алсу Рашитовна Еникеева. Аның фольклор ансамбленнән бит нәрсә башланды. Ул мине өйрәтте, ничек дөрес итеп мөнәҗәтләрне һәм бәйетләрне әйтергә. Һәм анда да мин курайда уйнарга өйрәндем. Шуннан башланып китте дә. Менә шушы җырларны син үзең сорап аласыңмы авторлардан? Әллә инде авторлар сиңа үзләре китереп бирәләрме? Менә минем шундый дини җырларым бар. Башкар әле менә синең башкаруыңда гына ишетәсем килә дип. Беләсезме, төрлечә була. Күбесенчә мин үзем сайлыйм. Минем өйдә 2 мөнәҗәт китабы да бар, бик калын. Шуннан да сайлыйм, үзем өйрәнәм. Мәсәлән, шул Зөһрә апасы Хәбиеваны тыңлап өйрәнәм мөнәҗәтләрне. Без аның белән бергә бер дини бәйрәмендә Екатеринбург шәһәрендә башкардык «Иннандым бер Аллаһка» дигән мөнәҗәтне. Мин анарга бик рәхмәтлемен, шундый шәхесләр белән бик горурланабыз.
Бергә иҗат итү бу инде Әйе. бәхет, шулай бит. Әйе, шулай ук мин Май Хөсәйннәрне дә тыңлыйм, Сәми Юсуфларны да тыңлыйм, чөнки минем репертуарымда татар мөнәҗәтләре генә түгел, алар арасында гарәп телендә дә һәм төрек телендә дә мөнәҗәтләр бар. Мәсәлән, Я Аллаһым дигән җырны миңа сүзләрен Рифат Абысалах язды һәм миңа тәкъдим итте һәм бүләк итте. Көен язды Луиза апа Батыр Булгари һәм үзегез күрәсез, яхшы җыр килеп чыкты. Әлеге җырны ишетәбез. Молодец, субханалла, шушы яшеңдә син инде зур уңышларга ирешкән бала, яшүсмер, субханалла, киләчәктә дә сиңа уңышларга насыйп итсен. Иң мөһиме сиңа күз генә тидермәсеннәр иде. Амин, рәхмәт. Ә менә шушы җырларны сайлаганда син күбрәк сүзенә игътибар итәсеңме, әллә көенәме, әллә инде җырның килеп чыгышы, тарихы сиңа кызыклыракмы? Мин көенә дә, тарихына да һәм сүзләренә дә игътибар юнәлтәм, чөнки сүзләренә килсәк, без тамашачыларны нәрсәгә булса да җыр аркылы өйрәтергә тиеш. Нинди дә булса фикер уйландырырга тиеш. Көенә килсәк, мин күңел җырларны да җырлыйм, лирик җырларны да башкарам. Җырның тарихы да булса, тарихына да күз салам. Ә синең иҗатыңда ничә һәм нинди төрле юнәлешләр бар? Менә татар халык җырларында башкарасың, мөнәҗәтләр, дини җырлар, тагын ничә юнәлеш алар, нинди юнәлешләр, шуларны санап китсәң иде. Әйе, эстрада җырларында җырлыйм, классик җырларын җырлыйм. Менә шушы юнәлешләрдә эшлим, чөнки мин төрле юнәлешләрдә эшләүне телим, чөнки бу бик мөһим. Бер юнәлештә ярамый калырга дип уйлыйм. Һәм алдыңда күбрәк мөмкинлекләр ачыла, шулай бит. Менә төрек телендә дә, гарәп телендә дә җырлыйм дидең. Син әлеге телләрне беләсеңме, әллә җыр өчен генә менә җырны ятлыйсыңмы, аңламыйча? Әллә инде син сөйләшә аласыңмы шушы телләрдә, шушы телләрендә беләсеңме? Кызганычка каршы юк, телләрне белмим, ләкин өйрәнгәнем бар гарәп телен. Ләкин кызганычка каршы өйрәнә бетә алмадым, чөнки тел чыннан да авыр. Хәрефләрне беләм, укый беләм. Грамматикасы татар теле белән якын бит аның, шулай бит. Төрек теленең. Төрек теленең якын. Гарәп теленең үзгә. Башкача. Шулай. Ярый әле синең яшьтә барсы да алда өйрәнерсең әле алар телләрне дә, әлбәттә. Максатым бар. Сәйдә, синең тормышыңда әле бик күптән түгел генә үзгәрешләр булган. Икенче мәктәпкә күчүне мин шәхсән үзем зур үзгәреш дип саныйм, чөнки баланың бөтен дуслары алышына, даирәсе алышына. Син хәзер татар төрек лицейында укыйсың, шулаймы? Әйе. Менә шул турыда сөйләп китсәң иде. Әйе, татар төрек лицейына, аның дөресрәге 4-нче гимназия интернат мәктәбе. Күчтем 9-нчы класстан соң, огыларны биргәч, огыларның результатлары яхшы булгач, мине шул лицейга Махсус чакырдылармы? Юк, шул гимназияга алдылар. Юк, мин үзем теләп бардым. Әйе, табып гимназияны үзем әнием белән, директор белән сөйләшеп, шулай алдылар. Анда безнең кызлар гына укый. Анда кызлар гына укый. Димәк, инде анда дини күбесе дини кызлардыр, шулай бит, дингә якын кызлар. Әйе, күбесе шулай. Ә менә элекке мәктәбеңдә ничек кабул итәләр иде синең менә шулай дингә килүеңне? Әллә инде синең даирәңдә синең дус кызларың барысы да синең кебек дини кызлармы? Минем дуслар арасында төрле диндәге кешеләр бар. Ләкин шуңа карамастан күбрәк инде мөселман диндәге булган кешеләр. Менә безнең күптән түгел генә Рамазан ае да үтеп китте һәм без кызлар белән бергә ураза тоттык, классташларым белән. Һәм ул шундый җиңел һәм шундый күңелле тотылды, чөнки ничектер бер-беребезгә ярдәм итеп, Рамазан ае үтеп тә китте. Сизелмичә. Молодцы, субханалла. Менә син тормышыңда нәрсәгә таянып эш итәсең? Бәлки ниндидер кагыйдәләрең бардыр. Менә моны мин бер кайчан да эшләмәячәкмен дигән.
кагыйдәләрең бармы тормышыңда? Минем уйлавымча, һәрбер мөселман кешесе Аллаһ Тәгаләгә таянып, ниндидер эшен башлый. Чөнки иманлы кешене Аллаһ Тәгалә ярдәменнән бер кайчан да ташламас. Шул ук намаз аркылы да без телибез, күбрәк тел ачкычларын, менә эшем уңышлы булсын, рәхмәтләрен әйтәбез Аллаһ Тәгаләгә. Минемчә, бөтен кылган эшләребез Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Бик дөрес, субханалла. Нинди хыяллар белән янасың тормышта? Син киләсе тормышыңны шулай да иҗат белән бәйләргә уйлыйсыңмы? Әллә юкмы? Бүгенге вакытта мин 11нче класска күчтем, Аллага шөкер. Шуңа күрә бүгенге көндә шундый максатларым 11нче классны яшлап тамамларга, егене югары балларга бирергә һәм теләгән җиремә укырга керергә. Шул теләгән җирең белән безне таныштырасыңмы соң? Әллә серме әлегә? Анысы сер булып калсын. Иҗатым ул минем белән калачак. Бер кайда миннән югалмаячак. Инде мин кичкенәдән үк җырлый башладым. Шуңа күрә анысы миннән бер кайда китмәячәк. Димәк, тормышыңны төп һөнәрең синең иҗат белән бәйле булмаса да? Булмаса да, ул минем белән бергә барыр, атлап барыр. Яхшы. Менә максатларыңа ирешер өчен син нәрсәләр эшлисең? Нинди максатларың бар? Бәлки шуннан башлыйк башта. Максатлардан? Төп максатым инде шул укырга керергә. Чөнки бер сирне ачыйм, минем бит Мәскәүгә керәсем килә. Кая әйтмим. Яра. Димәк, Казаныбыздан китәсең? Китергә исәп насыйп итсә. Алай берсә, егет балалар яхшы булса, чөнки анда да югары баллар кирәк. Китмәкче идем. Шулай да максатларга ирешер өчен кешегә укырга кирәк, ныклы белем алырга кирәк, чөнки белемле кеше генә бу дөньяда дөрес рәвештә атлар. Дөрес. Димәк, белемле булыр өчен әлбәттә күбрәк китаплар укырга кирәк, шулай бит? Син ниндирәк әдәбиятка өстенлек бирәсең? Матур әдәбияткамы, дин турындагыларгамы, әллә инде фәнни әдәбияткамы? Төрлечә. Төрле әдәбиятны мин яратам. Шул ук безнең татар әдәбиятында, урыс әдәбиятында укыйм. Шуңа күрә кешегә әлбәттә кирәк күп укырга һәм укырга, ләкин әдәбият белән генә түгел, шул ук телләр буенча да укырга тиеш, математиканы да яхшы белергә тиеш. Шулай. Кире сәхнә өлкәсенә әйләнеп кайтсак, синең сәхнә костюмнарың күз явын алырлык. Берсеннән берсе матур. Син аларны дизайнерларда тектерәсеңме? Фасоннарын үзегез уйлап табасызмы әниең белән? Әллә инде сиңа тәкъдим итәләрме? Тәкъдим итәләр дә, без дә тектерәбез. Менә бу күлмәкне без мәсәлән алдык Парижский коммунада, Восточный дигән магазинда, менә тектерәбез без төрле дизайнерларда, Гөлфия апа Билалова да берничә. Әлеге муенсаң шушы дизайнердан булса кирәк. Гөлфия Билалова ясады, анарга бик рәхмәтлемен. Төрле дизайнерларда тектерәбез. Минем күлмәгем иң мөһиме ябык булырга тиеш. Бу инде әтиемнең таләпләре. Миңа карата ябык булырга тиеш, тыйнак булырга. Сәйдә, без сине шулай ук хәйрия концертларында да еш күрәбез. Балалар приютларында да чыгыш ясыйсың. Бу йөрәк кушкан эш, шулай бит. Ничек килдең син менә бу эшкә? Сине үзләре чакыралармы, оештыручылар, әллә үзең теләк белдердеңме? Менә мине чакырыгыз, мин кайчан чакырасыз, мин шул вакытта килергә әзермен, мохтаҗларга ярдәм итәргә әзермен дип үзең белдердеңме? Чыннан да мин бик яратам хәйрия концертларында катнашырга. Күбрәк дөресен әйткәндә инде мине үзләре чакыралар, оештыручылар. Ләкин мин бик теләп катнашам шундый концертларда, чөнки без чыннан да кешеләр бер-беребезгә булышырга кирәк. Шундый кешеләргә. Без булышмасак, кем тагын булышыр? Шулай. Динебездә дә мохтаҗларга булышырга куша, шулай бит.
Сиңа бик зур рәхмәт, Сәйдә, бүген безнең яныбызга килгәнең өчен, безнең студиябызны нурландырганың өчен, тамашачыларыбыз да сине күреп бик куанганнардыр. Шәхсән мин бик шат булдым, рәхмәт сиңа. Сиңа Рәхмәт. укуыңда да уңышлар, иҗатыңда да уңышлар, бөтен максатларың, яшерең, хыялларың, теләкләрең тормышка ашсын. Тагын шулай иҗатта очрашырга язсын синең белән. Рәхмәт мине зурлап чакырганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт, Сәйдә. Хәерле сәгатьтә дип синең белән саубуллашабыз. Кадерле дуслар, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Бүген кунакта яшь, сәләтле җырчыбыз, акыллы кызчыгыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова булды. Исән сау булыгыз.